Тизден 13 сентябрьдә Республикабыз президентын сайлау көне. Гаять җаваплы вакыйга. Иң мөһим сорау. Булачак президентыбыз нинди сифатларга ия булырга тиеш? Минем фикеремчә, ул халыкка таянып эш итүче, җаваплы, тәҗрибәле һәм барлык хакимият органнарының килешеп эшләвен оештырып, иң катлаулы мәсьәләләрне хәл итә ала торган шәхес булырга тиеш. Моның ачык мисалы республикабызның хәзерге президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Нефт химиясе, машина төзү, авыл хуҗалыгы һәм башка күп кенә тармакларның тотрыклы үсеше нәтиҗәсендә республика инвестицияләр җәлеп итүдә алда бара. Рөстәм Нургали улы командасы Татарстан кешеләренең көн күрешен яхшырту өчен кирәкле төп юнәлешләр буенча эш итә. Президентның социаль программалары бик күп өлкәләргә кагыла. Торак төзү, күп балалы һәм яшь гаиләләргә, өлкән буынга һәм мохтаҗларга ярдәм итү, мәктәпләр, балалар бакчалары һәм авыл клублары салу, беренчел медицина ярдәме күрсәтү, спорт корылмалары шелтәрен киңәйтү, шәһәр ишегалларын төзекләндерү һәм башкалар. Аерым игътибар мәгариф үсешенә, яшьләребезнең иҗади мөмкинлекләрен гамәлгә ашыру өчен шартлар тудыруда. Республикада күп телле белем бирү комплексларын булдыру бу юнәлештә өметле адым. Без илдә беренчеләрдән булып, рухиятны, тарихи һәм мәдәни мирасны торгызуга кирештек һәм күп эш эшләдек. Татарстанда яшәүче һәр халыкка үз гореф-гадәтләрен, туган телен һәм мәдәниятен саклау һәм үстерү өстендә излекле эш дәвам итә. Туган җирне ярату, тормышны белү, эшкә гаҗәеп сәләт, югары технологияләргә бирелгәнлек бу әһәмиятле сифатлар Рөстәм Нургали улына хас. Миннән яшь кына, сез үз дәвамчыгыз Рөстәм Миңнеханов эшеннән канәгатьме дип сорыйлар. Җавап бирәм, мин канәгать. Барысы да тәртиптә булачагына шигем юк иде. Иң мөһиме, нинди милләт, нинди дин вәкиле булуына карамастан, кешеләр аңа ышаналар һәм үзләренең тормыш итүләрен нигездә Татарстан белән бәйлиләр. Бу мөгаен республика президенты эшчәнлегенең иң дөрес күрсәткече. Кадерле ватандашлар, Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын лаеклы уздырдык. Республиканың 100 еллык юбилее дәвам итә. Үсешебезнең тарихи нәтиҗәләрен ясыйбыз. Элекке һәм хәзерге буыннарга ихтирамыбызны белдерәбез. Быелгы мул уңышка куанабыз һәм киләчәккә ышаныч белән карыйбыз. 20 елның 13 сентябрендә без республика сайлаучылары үз тавышларыбызны бердәм рәвештә иң лаеклы кандидатка бирербез дип ышанам.